Ульяновск татарлары карантин булу сәбәпле илдәге вазгыять үзгәрде, чикләүләр кертелде дип кул кушырып утыра торганнардан түгел. Ел башында ук автономия өлкәнең татар мәдәният үзәге белән берлектә китап елы уңаеннан дистәләгән чаралар планын әзерләде. Гыйнвар айында мәдәният үзәгендә аны ачу тантанасы узды. Шунда ук татар китабы тарихына багышланган интерактив күргәзмә ачылды. Соңрак Татарстан язучылары катнашында өлкә татар язучылары үзләренең чираттагы форумына җыелды. Ел дәвамында Казан кунаклары белән берничә кызыклы очрашу остаханәләрдә оештырылды. Бүген инде Семберләр өлкәнең иң мәртәбәле үзәк концерт залында узачак татар теле һәм мәдәният көненә җыелды. Кунакларны килеп керүгә Агда Тукай һәм Муса Җәлил бюстлары каршы ала. Алар янәшәсендә үк татар әдәбияты ел язмасы башында торган Калгалинең Кыссай Йосыф китабы куелган. Бүгенге татар теле һәм мәдәнияты көненә килгән Семберләр китапларны куллана алып кына түгел, шушы үзләре зурлыгындагы китаплар янына басып фотога төшү мөмкинлегенә дә ия булдылар. Менә булар исә төбәкнең татарлар күмәкләшеп яши торган Иске Кулатка районында 90 еллык тарихы булган Күмәккеч газетасының 60-90 еллардагы төпләнмәләре. Аларда район тарихы гына түгел, шул чорлардагы андагы тормыш, шунда яшәүчеләрнең гомер юлында чагылган. Бүгенге бәйрәмгә килүчеләрнең кайберләре анда үз танышларын да эзләп тапкан. Даяркада эшләгән елларны мен шунда язганнарны таптым. Ничәнче елга газетлар бу? Бу 68 елның Таныш кешеләрне таптыгыз, диме? Таныш кешеләрне таптык менә. Мәдәният сарайының зур фойесында китапка кагылышлы нинди генә күргәзмә эшләми. Менә булары Изге Коръән китабының дөнья халыкларының 25 телендә нәшер ителгән басмалары куелган. Алар арасында француз, инглиз һәм фин телендәгеләр дә бар. Тамашачыларны иң җәлеп иткәне ул 1911 елда басылып чыккан 1 сантиметрга 2 сантиметр булган гарәпчә басма Коръән китабы булгандыр. Татар мәдәният үзәге музееннан китерелгән бу күргәзмәгә исә танылган татар язучыларының автографлары, ягъни култамгалары язылган китаплар куелган. Алар арасында татар әдәбияты классиклары, узган гасырның танылган язучылары Әмирхан Ниники, Хәсән Туфан, Гомәр Бәширов, Мөхәммәд Мәхдиев, Туфан Миңнуллин, Роберт Миңнуллин бүләк иткән китаплар да бар. Алар белән янәшәдә Ульяновскида яшәп иҗат итүче татар язучыларының китаплары да куелган. Алар өлкәнең Өмет газетасы базасында 90-нчы еллардан бирле чыгып килә. Күренеп тора, халык мондай чараларга үзара аралашу, сөйләшүгә сусаган. Сөйләшү һаман шул ковид, хезмәт хакы бүгенге халык санын алуга барып таша. Ирек-бишекләрне көтәбез көн саен без. Әле минем балалар Владивостокта калды, служитлар, анда калдылар. Аларга да соңа киттем. Балаларын, икесенең дә ир балаларын яздырсыннар, татарлар иттереп. Кичкенә малай Роберт әйтте, әти обязательно малайны үзенең татар иттереп яздырам дип. Хатын татар түгелмәле. Хатыны татар түгел инде шул. Аны кем уйлап чыгарган мишәрләр татарлар, без элек-электән әби бабалардан калган шун татарлар дип үзебезне санап яшибез. Без мишәр дигән сүзне бөтенләй белмибез дә. Менә Казанга укырга кергәннән соң инде менә мәктәпне тәмамлап Казанга укырга кергәннән соң мишәр кызы, мишәрчә сөйли, мишәр кызы дигән сүзне ишеткән идем. Менә шунда гына ишеттем мин мишәр икәнлегемне. Монда яшәгән вакытта кешеләр бер-берсенең арасында үзләре мишәр дип сөйләшмиләр, андый сүзне ишеткәнем юк. Без һаман үдә татарлар диләр инде. Кичкенә вакыттан да. Бәйрәмгә татар калфагын киеп килгән мәдәният министры Евгения Сидорова китап елы уңаеннан Тукайның туган тел шигырен укыды. Никто не сказал лучше, чем великий Габдулла Тукай о родном языке. Он сам написал настоящую оду красоте татарского языка и любви к нему. Это стихотворение Тугантел. Родной язык, святой язык, отца и матери язык. Как ты прекрасен! Целый мир в твоем богатстве я постиг. Качая колыбель, тебя мне в песне открывала мать. А сказки бабушки потом я научился понимать. Тантанада китап елы уңаеннан башкарылган эшләргә йомгак ясап, һәр төрле чаралар уздыруда катнашучыларга бүләкләр тапшырылды. Шәһәрнең Бердәмлек исемле 17-нче милли китапханәсенең татар бүлеге мөдире Гөлфия Сәмигуллинага Татарстан мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен дигән күкрәк билгесе тапшырылды. Татар китабын чыгаруда, аны укучыларга җиткерүдә эшләүчеләр һәм актив язучылар Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатларына һәм бүләкләренә ия булды. Бу көн автономиянең елга бер тапкыр бирелә торган Габделҗаппар Кандалы исемендәге премиясе лауреатында игълан иттеләр. Ул шагыйрә Нур татар халык театры җитәкчесе Җәмилә Мифтахова. Барлык катлаулардан соң Казан бию ансамбле үзенең иң яхшы биюләрен Семберләргә бүләк итте. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.